Ауызға су алабыз һәм яхшы итеп аны шәйкыйбыз. Менә шулай. Шулай итеп эш іш тапкыр эшлибез, бу ауызна шәйкау дип атала. 4-нче итеп бурынга бирас су киртәбез һәм аны кире сиңгирип чыгарабыз. Алай итеп 3 іш тапкыр эшлибез, бу бурынны шәй кау дип атала. 5 итеп битебезне тулысынча ювабыз. Менә шулай эш тапкыр. Су битнең бөтен элешенә тиергә тиеш, уң қылақтан, сул колакка кадәр, Хәм маңгайның иске элешеннән ияк астына кадәр. Менә шулай. 6нчы итеп кулларыбызны бармак эшләреннән тирсәккә кадәр юабыз. Менә шулай. Уң кулдан башлыйбыз һәм сул кул белән бетерәбез. Жиденче итеп башны тулысынча бер тапкыр сыпырабыз. Алдан артка таба җиткәнче барабыз һәм кире алга әйләнеп кайтабыз. Менә шулай. Шешләребез бик куе булса, артка җиткәч кире әйләнеп кайтмыйча да тәмамларга була. Давам итеп ике кулакны бергә эштән тышқа таба шешне сыпырганнан калган су белән бер тапкыр сөртәбез. Менә шулай. Сигезенче итеп аякларны яхшы итеп бармак араларына кереп, тубык сиягына кадәр 3 тапкыр юабыз, башта уң аякны, аннары сул аякны. Менә шулай.